Менә бүген дә шулай булды. Гел Булатка миңа караганда күбрәк кул чабалар иде аңа. Әй, потому что ул елмаеп та җибәрә, әйбәт уйный да. Мин көнләшәм, әлбәттә, ләкин ак көнләшү белән аның талантына мин үзем дә сокланам. Җәмәгать, мин игътибар иттем, сезгә нәрсәдер алып чыга башладылар уже. Карагыз әле, бу шушы кафеның фирменный блюдосына ошаган. Нәрсә дип атала ул? Ә? Коймак с рыбой, җәмәгать. Кемнәргә килгән ашый торыгыз, кемнәргә килмәгән пока виноград ашый торыгыз. Хәзер килеп җитәр яме. Әйе, хәзер алып чыгалар. Кемнәр кухняга якынрак утыра, аларга повезло, иртәрәк килә. Ә сезгә тоже килеп җитәр. Җылы ризык кереп китсен әле табакка дип. Хәзер дуслар, безнең кияү ул кайсы яктан? Ә? Алабугадан бер кияү? Ә, Алабугада туган, Мамадышта яши, Казанда тора. Точно? Ә, Алабугада туган, Мамадышта яши, Казанда эшли. Яши. Казанда яши. И эшли. Мамадыш при чем здесь? Ә, Мамадышта үскән. Әйе, все, аңлашылды. Динар, бик сложный синең биографика. Менә җәмәгать, карагыз әле, Алабуга, Мамадышский, Казанский җегет кияү Динар. Кул чабыйк әле, молодец! Кияү белән кәләшнең шундый тәкъдиме булды. Фәнил, безнең кунаклар ди, бер-берсен бик белеп бетермиләр ди. Шуңа күрә аларны таныштырып китик әле бер-берсе белән диләр. Кем ерактан килде? Брат, син каян килдең? Әйт. Чистайдан, ну ерак бит инде ул. Чистай Мамадышка это же вообще... А? Ничә километр ул Мамадышка кадәр? 180. Нормально. Кто дальше? Апас, ничә километр Мамадышка? Казаннан 180. Апас. Инде Буа бит 140, Апас бит ул Буага хәтле. Син через Чистай килдең, что ли? Так, Казанга хәтле 150, Казаннан күпме тагын монда? Тагын 150, 300! 300! Апас пока лидирует. Апастан опасный кешеләр. Кто дальше? Кем ерактанрак килде? Ә калганнар каясың? О, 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 о. Кайдан килдегез? Башкириядан? Субханалла, 02. Башкириянең кайсы җиреннән? Нефтекамск. Ну, мин даже белмим дә, что ул бик ерак, наверное, да? Ничә сәгать очтыгыз самолеттан? Это где-то 500 километров, наверное, да? Былай? 350! Опа! Апастан 50 километр. Ераграк. Кем ерактанрак килде? Кем килде? Мамадышның бик сексуальный улы 60-тан, но через Башкирию. Андый кешеләр юкмы? Мамадышны бик яратам, вообще сексуальный улар күп сездә. 60 баскан, верхний суть, нижний суть. Ничек яшисез сез? Сездә рождаемость бик әйбәттер, наверное, да? Вообще сезнең районда. Ташкентта? А, по-татарски не понимаешь, мой братан? Сейчас я тебе объясню на пальцах. Ты прилетел из Ташкента. Нинди, нинди шәһәрдән? Переводи. Не знаю, я думал, что Ташкент это страна. А, это город. Это сколько километров до Мамадыша? 2500! Ташкенттан ашар өчен килгән балакаев, карагыз. Ну, шаяра барып аңламый ул. Барып аңламый. Ташкент это получается самый дальний ма? Все, бер этикетканы бирәбез. Егеткә Ташкенттан кайткан. Кызлар, давайте так сделаем, чтобы Ташкенттан кайткан, но Мамадышта калсын. Давайте вдвоем сделаем так, чтобы Мамадышта. Кыйнагыз сез аны, китә алмыйча ятсын. Так.